Иделнең яр буенда искиткеч ямлы, җәйге еллар чоры булса да, тыюлыкта теләсә ничек күңелашырга ярамый. Халык кагыйдәләрне я белми, я инкар итә. Мы никакого стенда не видели, я еще раз говорю. Мы бы даже сюда не сели бы, если бы стенд был здесь. Идел киңлекләр дип аталган тыюлыкның биләмәләре 29 мең гектар. Ул Казан, Югарыслан, Яшелзән һәм Лаеш районнарына кадәр җәелгән. Бу саклана торган табигать мәйданы. Аның үзенчәлеге шунда ки, бердә кызыл китапка кертелгән хайван һәм су үсемнәр дә бар. Шуңа чикләүләр дә күп. Нарушение режима. Автомобиль белән тыюлыкка керергә ярамый. Шулай ук учак ягу, чатыр коруда тәртип бузуга керә. Әлбәттә, берсенә беркетмә төзегән арада икенчеләре качып китәргә өлгерә. Шулай да бер чыкканда 5 беркетмә язабыз. Кайберләр куаклар арасыннан күренми дә ышыкланып ял итүчеләрне табу өчен яр буйларын судан күзәтеп йөриләр. Что вы хотите? Составить административный протокол по факту нарушения. Ну составьте. Водительское удостоверение дайте. Кагыйдә бузучылар өчен штраф 3 меңнән 5 мең сумга кадәр. Менә кисәтүче элмә такта. Кешеләр күз алдында торсын өчен махсус юл читенә куелган. Тик аңа игътибар итүчеләр генә сирәк дип белгечләр. Әлеге мәйданда нәрсә эшләргә ярый һәм нәрсә эшләргә ярамаганлыгы ике телдә русча һәм татарча язып куелган. Ләкин ничек кенә булмасын, кагыйдә бузулар һаман да монда ешрак очрап тора. В понедельник даже гражданин будет вызван. Бу кешеләрне безнең бүлеккә чакырдык. Анда барысы да хәл ителер. Административ җаваплылыкка тарту турында күрсәтмә чыгарыла. Монда килеп кояш астында кызынып ятырга, спорт белән шөгыльләнергә, балык тотарга беркем дә тыймый. Машинаны юл читендә калдырырга мөмкин. Кагыйдә бозмаучылар өчен Идел киңлекләре ачык. Яшелзән районыннан Илдар Сафиуллин, Мурат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы.